Қазан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің шимбе тапшыларын давам еттірі. Хұрмәтлі радио тыңлаушылар, қазір біз сіздің иқтибарға язучы Мирғазиян Юнысының «Табу һәм юғалту» әсәрі бойынша қойылған радио тамаша тәқдим етеміз. Инсценировка авторы һәм радио тамашаның режиссері Ғосман Ахмаджан, икенче режиссер Әлфинур Хисами, тауыш режиссері һәм компьютер монтажчысы Камил Файзрахманов. Рольләрне башкаралар: алып баручы Флора Хамитова, Габдрахман, Илдус Ахмаджан, Мәрьям, аның хатыны, Дания Нурлы, Кәримә, кызлары, Люция Хамид, Фәриха, Габдрахманның әнисе, Зөлфира Зарипова, Теодорин Борис Израилевич, Айдар Хафиз, Инна, бар яктан килгән, бар эштә уңыш казанучы хатын Зөһрә Шакирҗан, шофер, авыл егете Халим Җәләл, Галим Ирек Бахман, секретарь хатын Әлфия Гыйлаҗи, Юан кеше Идрис Мәсхуди, Маша Әлфинур Хисами, Пугачев Ирек Бахман, беренче казак Халим Җәләл, икенче казак Идрис Мәсхуди, өченче казак Илдус Ахмаджан. Токмакларны Камил Файзрахманов белән Фәрид Җәләй башкара. Балалайкада Камил Файзрахманов. Радио тамаша эфир өчен 2000 еллар башында әзерләнгән. Яшел вагоннар бер-берсенә бәрелә-бәрелә тимер тавышы чыгарып Мәрьям яныннан узалар. Ул кызын алып китүче вагонны куып җитәргә теләп, егры атлый баруында дәвам итте. Ишетәсеңме, Габдрахман? Соңгы вагон артындагы кызыл ут чикрәеп, таш биналар артына китеп күмелде. Ире дә, кызы да юк хәзер Мәрьямнең. Ялгызлык, шыксыз бушлык чырлап алды аны. Кәримәне су кыйнырга ялгызын җибәрмәсә инде. Аңа шансаң. Ул бит баланы чыныктырам дип авылга алып китте. Кәримәнең ашказаны начар. Габдрахман аңламый. Авылда суыткычта булмый бит инде. Әллә ияреп барырга кирәк идеме? Тирә-якта таш биналар, таш һәм асфальт дөньясы. Кызы да юк хәзер Мәрьямнең, ире дә. Алар башкаладан минут сайын, секунд сайын ераклаша баралар. Перронга яңа пассажирлар җыела башлады. Әллә ялсырап алырга инде? Эй, Раббым, баланы гына харап итмәсә ярар иде. Yakın şulesin, kırların üstünden isken, jillerge katlı sussun, tizlenen şişmelerine, bitmitik susağına,
Мин бәхетле бары тик син бәхетле булсаң Шәһәр артта калды. Аннары шәһәр читендәге төзелеп бетмәгән йортлар, бакчалар, кырлар күренеп калды. Менә хәзер тәрәзә яныннан нарат агачлар йөгерә башладылар. Таза матур бер хатын бидон белән сөт алып кайта. Яшел кыйма буенда чәченә ак тасма таккан бер кызчык скакалка аша сикерә. Агачлар арасыннан поезд ягына тәкәббер караш ташлап торган бай дачалар. Кәримә коридорда тәрәзә яңагына ябышып, вагон ягыннан йөгереп үткән наратларны күзәтеп тора иде. Әти, агачлар кая баралар? Агачлар урыннарында тора, кызым. Без барабыз. Юк, агачлар поезддан куркып качалар. Әнә ничек йөгерәләр. Кызым, йокларга вакыт. Әйдә, купега керик. Минем барасым килә. Төшигә тия. Өйгә кайтыйк. Зинһар өйгә кайтыйк, әти. Әниемне күрәсем килә. Мин әниемне сагындым. Домой хочу. Сагынырга иртә бит әле, кызым. Барган чакта поезддан төшеп булмый бит. Күрмисеңме, ничек тиз барабыз? Туктатыйк. Үзең әнә теге тотканы тартсаң, поезд туктый дидең. Ул тоткага кагаларга ярамый бит, кызым. Әйдә, йокларга вакыт, әйдә. Купега кергәч, Габдрахман урын җәйде, кызын чишендерде, төнге пижама кидерде. Ятма, торым, йокла. Бик иртә тордык бит, арыгансыңдыр. Син дә ят. Вагон астында кемдер йөри. Әнә дип басып йөри. Мин куркам. Ул кеше вагонны аударып ташламасмы? Әти кеше кызының өстенә япкан одеялның читен матрас астына кыстырды. Шишенмичә генә кызы янына ятты. Сабыйны кысып кочаклады. Вагон астында ике кеше йөри, ишетәсеңме? Йөрми, кызым, йөрми. Тәгәрмәчләр шулай дөпелди. Көпшәк тавыш ул. Йокла, кызым, йокла. Кеше бар, әти, бар. Кәримә әтисенең муенын кысып кочаклады. Вагон астында көпшәкләр дөпелди. Өстә түбә белән түшәм арасында нәрсәдер шыгырдый. Ярый әле купедашлар бер карчык белән кызмача ир коридорда сөйләшеп торалар. Бездән башка әнием ни эшләр инде? Иртән эшкә киткәндә аңа баш тарагын кем табып китерер? Кызым, бездән кутылгач, әниең рәхәтләнеп ял итәр әле. Идә уенчыкларын идәнгә таратып ташлаучы юк хәзер. Пычрак туфли белән идән таптаучы да юк. Кызым, уенчыгын идәндән тып калдыручы кем әле ул? Бүре. Укыган китабын дивандан тып калдыручы кем? Син. Син онытып калдырасың, әни җыештыра. Ай, әниемне сагындым. Мәрьям метродан чыгып автобуска утыргандыр инде. Азык магазины янындагы тукталышка төшкәндер. Яшь техниклар йорты дип язып, фронтонга кадакланган язу астыннан да узгандыр. 7-8 катлы шул шыксыз бина янынан узганда бик сак булырга кирәк. Балконнар астыннан барганда башыңа утлы тәмәке төпчеге төшү бар. Бер мәртәбә палуш калган көнне минем башка буш шишә төшә язган иде. Ул бинаның ничә катлы икәнлеген һаман белмим әле. Һаман санарга онытам. Командировкада чакта нигәдер шул йорт искә төшә. Шуның ничә катлы икәнлеген беләсе килә башлый. Кайткач, онытыла.
Әллә 7, әллә 8 катлы ул. Сугышка кадәр салынган бина. Квартирларының түшәмнәре биек. Шул сыры бинага янәшә 5 катлы типовой йорт. Йортның беренче катында балалар бакчасы. Мәрьям ул йортны да үткәндер инде. Бәлки ул өйгә дә кайтып җиткәндер. Габдрахман хатынының ялгыз, буш, караңгы бүлмәгә керүен күз алдына китерде дә, йөрәк әрнүен басар өчен кызын кысып кочаклады. Узган җәйне Мәрьям Кәримәне алып Балтик диңгезе буена ял итәргә киткәч, беренче төнне буш калган фатирда куна алмыйча, Габдрахман төн уртасында торып Останкинга энесе янына киткән иде. Фатирда бушлык хөкем сөрә. Бала тавышы югалу белән бүлмә җансызланды. Мәрьям тизрәк уталды. Тынычлык. Сәгать вакытны секундларга тураклап, гомерне узган заманга озата. Киттек, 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 мәңгегә. Кәримә туганчы икәү генә яшәгәндә, ире берәр җиргә китсә, хәтердә аның яхшылыгы гына кала иде. Әле дә шулай тыела. Менә хәзер, шушы мизгелдә Мәрьямнең йөрәгендә бары тик ире күрсәткән игелекләр, аның юмартлыгы, кешелеклеге. Гел шулай. Айрылсалар, гел әйбәт хатирәләр генә кала. Ә бергә чакта. Әле китәр алдыннан гына шактый каты ызгышып алдылар. Габдрахманның авылга өчәүләп кайтасы килгән иде. Хатыны, кызы белән. Аның кызын күтәреп, хатынын култыклап, Караяр урамыннан үтәсе килә иде. Мәрьям авылга кайтудан баш тартты. Габдрахман шашар хәлгә җиткән иде. Үзен интеллигент саный. Ә Мәрьямнең хәлен аңларга сәләте җитми. Я Аллах! Нигә булай катлаулы бу тормыш? Килен кеше авыл җирендә ял итә аламыни юк? Ни кадәр аңлатырга тырышып карадым, юк. Аңларга теләми, аңгыра кеше дә түгел. Җан сизгерлеге гаҗәп көчле үзенең. Теләми аңларга. Бергә кайтабыз, вәссәлам. Кайтып төшү белән Габдрахманның туган тумачасы җыелачак. Тышкы яктан уялчан, ипле кешеләр алар. Сөйләшкәндә авызларын тотып пышылдап кына сөйләшәләр. Ә күзләре Мәрьямнең һәр хәрәкәтен, һәр сулышын тикшереп, сынап тора. Юк, алар гаеп табып көлмиләр, мәсхәрәләмиләр. Шул сүзсез күзәтүләре чыгырдан чыгара, үтерә Мәрьямне.
арый, хәлдән тая ул берничә көннән, нервлары чыдамый. Габдрахман белән икәү генә калган чакларда үкереп елый башлый. Ә ире аңламый. Гади психоз бу ди ул. Алар сине яраталар, ихтирам итәләр. Күрмисеңме, сине өрмәгән җиргә дә утыртмыйлар. Син төшкергәндә ярһәм икалла дип торалар. Мәрьям башкалада туып үсте. Балалар үзара русча сөйләшәләр иде. Бары тик әнисе белән генә татарча. Габдрахман мишәрчә дип үрти. Әнисе русча ярыйсы ук яхшы белсә дә, үлгәнче татарчасын ташламады. Ә Караяр авылыннан килгән кешеләрнең сөйләшүе ят, инглизчә шикелле. Мәрьям белән авылдан килгән кешеләр арасында аерма шул кадәр зур. Юк, алар миңа бернинди начарлык эшләмиләр. Киресенчә, сиңа ярдәм итәргә теләп бөтерелеп торалар. Ләкин алар читләр. Гадәтләре, зауыклары, культуралары белән чит. Эшнә нәрсәдә? Габдрахман рәнҗи. Аңлый алмый ул, рәнҗи генә. Я Раббым, нинди шыксыз тынлык. Беркем юк. Хәтта тәрәзә астындагы юлдан үтүче дә юк. Кәримә дә юк. Габдрахман да. Бушлык квартирда. Һәм тынычлык. Тынычлык бар. Иминлек юк. Сәгать тә элеккегә караганда аяусызрак текелди. Эске каттагы кыз, яһуд кызы да нигәдер фортепиано уйнарга утырмады бүген. Әллә алар да ялга киттеләр инде? Тынычлык бар, рәхәтлек юк, җан тыныч түгел. Баладай да юк. Жан бала белән вагонга утырып китте. Шуңа күрә үзеңне ташу чыгарып ташлаган бүрәнә итеп сизәсең. Тойгыларда газаплы киеренкелек. Зур каза көткәндә менә шулай сизәсең үзеңне. Бала кызганыч, Кәримә. Моңа кадәр Мәрьямнең кызыннан айрылганы юк иде бит. Ирен бер үзен җибәреп Кәримә белән калган чаклары еш булды. Чөнки Габдрахман бер генә урында утырып эшли алмый, каядыр ашкына, ашыга, җилсенә башлый. Иләнешкән чорны ул диңгездә йөзә иде. Аңа кадәр ул һавада очкан. Кәримәсе тәпи йөри сөйләшә башлагач, Габдрахман аерылып яшәүгә түзә алмыйча диңгезне ташлады. Диңгез министрлыгына эшкә урнашты. Эше бик әйбәт иде. Бүлек начальнигы. Почетлы эш, акчаны күп түлиләр. Түзмәде. Ирәнчек булып журналда эшли башлады. Гел үзенә авырлык эзләп йөри. Тынгы белми. Кай чакта Мәрьям аны кызганып та куя. Үгетләп карый, ачулана. Юк, файдасы тими. Баланы ялгызын су буена җибәрмәсә инде. Иң куркынычы ашыган аш ашатып агулау. Эй Ходаем!
Кызым, йокларга теләмәсәң, бер үзеңне калдырып торып китәм. Йоклый алмыйм, әти. Күзем йомылмый. Мин өстә йоклаган абыйдан куркам. Нигә гырлый ул? Үләм әллә? Әти, мин куркам. Елыйсым килә. Иртәгә төнне бөгелмәгә кайтып җитәбез. Йоклап кал, кызым. Иртәгә көне буе интегерсең, бүген йоклап калмасаң. Минем әни янына кайтасым килә. Шуңа йоклый алмыйм. Ул да бер үзе куркып ята торгандыр инде. Нинди бала бу? Башка балалар белән аралашмый. Үзендә сабыйлар ваемсызлыгы юк. Маугуы әнисе белән минем арадагы мөнәсәбәтне тикшереп төпченеп тору. Арада аз гына киеренкелек туа башлады исә, шунда ук сизеп ала. Өлкәннәр шикелле ихлас күңелдән ут йотып борчыла. Әллә бердән бер булганга шулай, әллә заманасы шундый. Бала мондый булмаска тиеш. Ваемсыз, шат күңелле булырга тиеш. Син әле дә йокламадыңмы, я? Әти, минем әкият тыңлыйсым килә. Син бит әкият белән йокы китертә беләсең. Синең әкиятең йокы алып килсен әле. Ярый. Тик тагын сөйлә дип интектермәсәң генә. Габдрахман кызының башыннан сыпыра башлады. Баланың шәше шундый йомшак, үзәк изгеч газиз иде. Шушы шәшне сыпырганда бар җыелган гынахың, күңел кирең юлап төшә шикелле. Кәримәнең нәни бармагы әтисенең кылак яфрагын сыпыра. Сабыйның саф сулышы йомшак кына булып биткә тиеп тора. Кара яраулы турындагы әкиятләрен беләсең бит, кызым. Ул турыда мин сиңа бик күп сөйләдем. Менә хәзер без шул авылга кайтабыз. Кайтабыз түгел, барабыз. Әни миңа сез барасы авыл диде. Юк, дөресе кайтабыз, кызым. Мин бит шунда туып үскән кеше. Ә син минем кызым. Шунлыктан ул синең авылыңда. Шулай булгач, синеке дә ул. Әни кайда туып үскән? Мәскәүдә. Мин дә Мәскәүдә. Караяр минем авылым түгел. Минем авылым Мәскәү. Синеке дә Мәскәү? Әни шулай диде. Хәзер синең әтиң Москвич инде диде. Юк, кызым. Синең авылың Караяр. Мәскәү авыл түгел ул, шәһәр. Зур шәһәр, башкала. Минем авылым Мәскәү. Әнинеке дә, синеке дә шул. Түгел дисәң, хәзер үк елый башлыйм. Ярый. Сүз көрәштерми. Соң инде. Син барасы, мин кайтасы авылның урамында. Яшел ширәм, кызым. Анда йомшак бәпкә үлән үсә. Каз бәпкәләре шул үләнне нәни томшыклары белән үзеп ашыйлар. Шул үләннәргә куна күбәләкләр оча. Каз бәпкәләре күбәләк куып уйныйлар. Арыгач, үләнгә чумып, рәхәтләнеп йоклыйлар. Каз бәпкәләр шундый акыллылар. Яту белән йокыга китәләр. Авылдагы балалар да бик акыллы. Алар җәй буе ялан аяк бәпкә үләненә басып йөриләр. Шунлыктан аларга томау төшми. Җылы үләнгә басып йөрү шундый рәхәт, кызым. Авыл сиңа да шарай. Анда көне буе кошлар сайрап тора. Балаларны йокыдан әтәч кычкырып уята. Әтәч кычкыргач, каз бәпкәләре, күбәләкләр, бозаулар йокыдан уяна. Уян балалары да йокыдан уянып битләрен юа башлыйлар. Сине дә көн сайын
йокыдан әтәч уятыр. Син уятыр өчен ул шундый матур итеп кычкырыр. Синең авылдан кайтасың да килмәс әле. Син каз бәбкәләре белән уйнарсың. Алар да сине яратыр. Әтәч дә, кызау да. Син күбәләкләр белән дә дуслашырсың. Күбәләкләр яту белән йокыга китә торган балаларны бик яраталар. Без байлымы, ярлымы? Каян ишеттең бу сүзләрне? Тетя Ларисаларга баргач, дядя Леня әнигә әйтте. Ирең нефть чыгара торган якка бара икән. Ул якта халык бай яши диде. Байлык турында баш ватарга сиңа иртә әле, кызым. Әйдә, күбәләкләр турында сөйләшик. Без байлымы, ярлымы? Шуны беләсем килә минем. Әйт инде. Байлыгыбыз җитәрлек безнең. Пластинкаларга язылган борынгы татар көйләребез бар. Без аларны яратабыз. Ярату, кызым, байлык. Шәһәр музейларында без яраткан данлыклы картиналар бар. Китаплар турында сөйләп тә торасы юк. Китапларыбызның күп микәнлеген үзең дә беләсең. Олы бүлмәдә генә 2 шкаф, 2 киштә. Китапны әниең дә, син дә, мин дә яратам. Бу ярату бик зур байлык. Аңладыңмы? Китап байлык түгел, кагаз генә. Ира Зельдинага көн сайын магазиннан курчак алып бирәләр. Аның миллион күлмәге бар. Менә кайда ул чын байлык. Сез минем туган көнемә генә курчак сатып аласыз. Әнинең институт кичәсенә киеп барырга юньле күлмәге дә юк. Без ярлы, белдеңме? Юк. Күлмәк байлык түгел, кызым. Күлмәк тузада бетә. Яраткан музыка, яраткан китап, яраткан картина. Менә кайда ул байлык. Яшел үләнгә ялан аяк басып йөрү дә зур байлык. Аннан соң тынычлык байлык, тату яшәү байлык. Мин сине бик яратам, кызым. Бу да зур байлык. Авылга кайткач, син каз бәбкәләре, күбәләкләр белән дуслашырсың. Дуслашу сине байытыр. Дуслашу байлык ул, зур байлык. Әни миңа босиком йөрмәскә кушты. Аягыңа пыяла кадалыр диде. Авыл балаларының аякларына бер нәрсә дә кадалмый, кызым. Аларның табаннары чыныккан була. Безнең белән кайтса, әни дә ялан аяк йөрер идеме? Әйе, кызым. Кәримәнең бу соравы Габдрахманның йөрәген тагын әрнетеп җибәрде. Нигә бергәләп кайтмаска инде? Ял бирмәүләре сылтау гына. Ныклап ялынып сораса, ял бирәләр иде Мәрьямгә. Аның авылга кайтасы килмәде. Эш менә нәрсәдә. Мәрьям белән очрашканда, хат язышып хәбәр алышканда, бар нәрсә ачык иде. Карашлар да бер иде безнең, зәвыклар да. Мәрьямнең бар ягы килгән. Холкы да, эшчәнлеге дә, җыйнаклыгы да. 10-чыны алтын медальгә бетерде. Институтны да гел 5-легә тәмамлады. Мәктәптә дә, институтта да комсомол оешмасы секретаре булды. Өйләнгәч, һәр көнне, һәр сәгатьне гомер буе бәхетле яшәрбез кебек иде. Менә өйләнешеп бергә яши башлагач, мәсьәләләр катлауланып китте. Ярату бар, ихтирам да бетмәгән әле. Мәрьям авылны, авыл җиренең табигатен, анда яшәүче кешеләрне ярата иде. Ләкин Мәрьямнең авыл яратуы белән Габдрахманның яратуы арасында аерма зур иде.
Мәрьям авылны шәһәрчә ярата, дачада яшәүче шикелле итеп. Ә шул ук авыл Габдрахманның иманында, вижданында. Менә кайдан туа аларның бер-берсен аңламыйча газапланулары. Габдрахманның күптән түгел генә булган бер сөйләшүләре исенә төште. Рәхәт яши дә инде ул кешесе. Мәскәүдә мин үземне бәйгедә чабышкан ат шикелле тоям. Иртән уяну белән кабаланып йөгереп йөри башлыйсың, авып йокыга киткәнче туктый алмый йөгерәсең. Темпне әкренәйтеп тә туктатып та булмый, чөнки яшәү ритмы шундый, стресс. Ә менә авылда һәркем үз көенчә йөри. Җитез кеше җәһәт, пошмас кеше атлар атламас. Оҗмах тормыш авылда, җәннәт. Анда шундый рәхәт булгач, нигә башкалада интегеп яшисең? Син бит бик тәвәккәл кеше. Министрлыктагы 350 сумлык урыныңны редакция ирәнчеклегенә 1 минут икләнеп тормыйча алыштырдың бит. Аңлый алмыйм мин сине, акыллым. Авыл тормышы миңа шулай ошаса, мин 1 минут шәһәрдә тормас идем. Алай җиңел генә булса иде ул. Һаман туган авылын сагынса да, Габдрахман шәһәр тормышының җиңеллегенә күнеккән иде инде. Иләнешкән елны алар икәүләп авылга кайттылар. Мәрьям үзен авылда гаҗәеп әдәпле тотты. Авылда киленне бик нык сынасалар да шаттылар. Габдрахманның хатыны сынатмады. Йорт эшләрен бетерелеп эшләп йөрде. Күршеләре каршында үзен шул кадәр әйбәт тотты. Шуңа күрә дә аны бөтен кара яр яратып калды. Авылдан кайткач, Мәрьям иренә булай дип сөйләде. Туганнарың әйбәт, кешелекле. Алар шундый табигый, сабый шикелле. Ләкин шәһәр кешесе андый әйбәтлеккә битараф. Миңа мәсәлән, шәһәр кешесенең үзара диккатсезлеге, туганнарына сүлпән каравы ошый. Синең үзеңчә булыр инде. Вагон тәрәзәсеннән карап, Рахманкулов менә шул турыда уйлап бара иде. Вагон тәгәрмәчләре рельс арасындагы иләрне саный, Кәримә йоклый. Ник булай сагышлы иттең, бу кадәр мине соңы син. Аерылам бер көндә үземей, яңадан сиңа сүзсен. Ник булай гомерем буена, бетмәгән сусау икән. Сусаудан янган күңелгә, сусалып торса икән. Ник булай гомерем буена, бетмәгән сусау икән. Сусаудан янган күңелгә, сусалып торса икән.
Йөгереп урам аша чыкканда, Мәрьям кинәт туктап калды. Трамвай юлы. Аның үкчәсе ике рельс арасына кысылган. Аягын суырып карады Мәрьям. Ярдәм көтеп як-ягына каранды. Урам буш. Зур кызыл трамвай һаман якынлаша. Трамвай белән бергә үлем якынлаша. Менә сигнал бирә башладылар. Шундый зәһәр көчле сигнал. Мәрьям соңгы көчен җыеп ыргылды да уянып китте. Өстәлдә шашынып будильник шылтырый иде. Нинди шәкә төш бу? Алайым. Ярый әле төш кенә икән. Ул төшкә бераз ышана иде. Гомумән, начар төш кәефне боза. Мәрьям төнге күлмәген салып ташлап, ваннага юнәлде. Бәләкәй бүлмә яныннан үткәндә, баланы уятудан куркып бармак очына гына басып бара иде. Кәримәнең идә юклыгы исенә төште. Рузаевкага җитеп килә торганнардыр инде. Поезд кузгалып киткәч, Кәримәне ялгызын су буена җибәрмә дип кычкырган идем. Әтисе ишетте микән? Авылга барудан үзем баш тарттым шул. Менә хәзер үкен инде. Хәзер квартирада бер үзем. Ир эшкә киткәнче аш әзерлисе, Кәримәне бакчага илтәсе юк. Мәшәкать кимеде. Ләкин нигәдер куандырмый. Квартир буш. Габдрахман китте. Иданың яхшылыклары гына калды. Айрылып торган чакларда гына Габдрахманның шундый әйбәт, шундый акыллы кеше икәнен тоя башлыйсың икән. Вак-төяк эш, дөнья ку, яшәү куанычын каплап китмәсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Вакчылыкка ничек каршы торырга? Аны ничек җиңәргә? Битен югаш, Мәрьям озаклап чәчен тарады. Көзге каршысына килеп, битенә пудра сөртергә кереште. Көзгедән Мәрьямгә 35 яшьлек бер хатын карап тора. Тирән урнашкан кыңгырт уйчан күзләр, зуррак булса да матур уелган сизгер иреннәр. Ә тойгылары һаман 17 яшьлек кызларныкы. Теләкләр дә, өметләр дә шул чырдагы шикелле. Кешенең елдан-ел картая барганын Мәрьям яхшы белә. Күрә, яшьтәшләренең, дусларының әкренләп картая килгәннәрен. Ләкин шул картаюны үз тормышыңа, үзеңә берничек тә кабул итеп булмый. Күңел тирәнлегендә мин гомер буе шушылай яшь килеш сакланырмын дигән өмет яши. Әнә, көзгедән карап торган хатынның күз читләрендә инде вак кына җирчыклар. Туктале. Нигә мин булай шикраеп көзгегә карап торам? Әллә берәрсенә ашарга азапланам инде? Ятсыз. Ирен киткәнгә тәүлек тә үтмәде бит әле. Ваннадан чыккач, газны яндырып, чәй куйды. Нәрсә пешерим икән? Буткамы? Йомыркамы? Әллә кыймак кына пешереп алыйммы? Бер нәрсә пешерәсем дә, ашыйсым да килми. Үзең өчен генә пешеренеп торасы да килми шул. Син пешергәнне
Ләззәтләнеп ашаучы булмагач, ни куаныч. Мәрьям бер телем ипигә май ягып ашады, 2 чынаяк чәй эчте дә, ишеген бикләп институтка юнәлде. Ул Милли мәктәпләр фәнни институтында гыйльми хезмәткәр булып эшли. Эшли торган җире ерак. 1 сәгатьтә 15 минутлык юл. 15 минут автобус белән, 50 минут метрода, 10 минут троллейбуска утырып барасы. Җаныңны чыгарырлык итеп кысалар, һәм бик тынчу була шәһәр транспортында. Автобус тукталышына озын чират тезелгән. Мәрьям 2 машинаны үткәреп җибәрде, һәм метроның да иң тыгын чагына туры килде. Вагон эченә кергәндә шул кадәр кыстылар, киреп җиткәнче Мәрьямнең аяклары җиргә дә тимәде. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Метро поезды ыргылып урыныннан кузгалды. Мәрьямне 2 яктан 2 ир кеше кыса. Уң яктагысы бәләкәй, юан, үзе туктаусыз мышкылдый, сулышыннан кичә эчкән аракы исе аңкый. Мәрьям ирләр арасыннан чыгып, пышмакта китап укып торган хатын янына барып сырышты. Кешеләр көннәрнең эсселегеннән зарланалар. Инде 2 атна башкаланың бар кайгысы эсселек. Айдан артык яңгыр яуганы юк. Кыямәт көн. Сусызлыктан агач яфраклары кибеп кырый башлады. Икмәк киеп бетте. Кытлык килә диләр. Паникага бирелергә яратучылар. Әнә Мәрьямгә сырышкан юан кеше елак тавыш белән зарланып азаплана. Квартирабызда төтен, тыналып булмый. Мин урамда шүп яндыралар дип торам. Горький юлы буенда тора яна икән. Сүндереп булмый, җир астыннан янып бара икән дә үскә бәреп чыга икән. Больницаларда урын юк ди. Астмы белән авыручылар шәбәр шикелле кырылады. Менә төттүрисе минем йөрәгемә ярамый. Үзең хатыннарга сырышасың дип җирәнеп куйды Рахманкулова. Институтта да һаман шул кайгы иде. Горький юлы буенда торф яна, сүндереп булырлык түгел. Сазлыкларны киптереп бетергәннәр. Сазлык кирәк нәрсә икән ул. Табигатьтә кирәкмәгән артык нәрсә юк икән. Әти, нигә сөйләшмисең? Чё замолчал? Минем әбием дә урамда яланаяк йөриме? Син уянып та өлгердеңме әле? Кичә бик соң йокыга киткән идең. Йокла. Йокла. Өйгә кайтасым килә минем. Әниемне сагынам. Әнисенең тәэсире дип уйлады Габдрахман. Мәрьямнең күп сифатлары Кәримәдә бар иде. Тынгысызлык, көтелмәгән берәр каза булыр дип эчке бер киеренкелектә яшәү әкренләп балага да күчә башлаган инде. Безнең урамдагы йортларның бакчалары имешкә төшә. Имеш аръягында таулар. Аларның исемнәре нинди матур. Урындык тау, Бакыр тау, Карагыш кулы. Карагыш кулы дигән тау астыннан чишмә чыга. Су салкын, чиста, көмеш кебек. Тау астына водопровод күмгәннәрмени? Күммәгәннәр, су үзе саркып чыга. Яңгыр яуганда җиргә сеңә дә чишмә булып саркып чыга. Җирдән чыккан су чиста буламы? Җир астыннан чыккан су балчыкка буялган була. Андый суны әни ичмәскә кушты. Кайнатмаган су ичсәң, авызыңа чирләтә торган микроб керер диде. Чишмә суында микроб юк, кызым. Әйдә йокла. Чишмәнең суы нинди икәнен кайткач күрерсең. Әле иртә. Кайткач түгел, баргач.
Бала Юрий бәхәс кузгатырга тырыша иде. Габдрахман бармаклары белән аның йомшак чәчен араларга кереште. Бераздан сабыйның буыннары йомшарып, йокыга да китте. Йоклаганда бала шул кадәр газиз, шул кадәр кадерле була. Йоклап яткан сабыйга карап торганда, аны ярату хисе җилекләргә үтеп керә. Күңел йомшарудан күздән яшь тәгәрәп чыга. Нәни беләкләр әтисенең муйнына сырышкан. Йоклап яткан баланың йөзенә карау белән дөньядагы бөтен ызгыш талашлар бетә, юкка чыга. Бала йоклаганда вагон ефәк чатырга әйләнгән иде. Поезд Рузаевкага килеп туктады. Ике кеше татарча сөйләшеп коридордан уздылар. Бөгелмәгә якынлашкан сайын таныш, и туган тел, и матур тел ешрак ишетелә. Поезд Рузаевкада озак торырга ниятләде булса кирәк. Әле һаман да кузгалырга исәпләми. Габдрахман урыннан торды, чалбарын киеп коридорга чыкты. Көн сайын эшкә йөргәндә аруыңны сизә алмыйсың. Чөнки арып алҗуга да күнегеп була. Адәм баласының күнекмәгән нәрсәсе юк. Ялга чыгып, үз иркеңә яши башлау белән тәмам хәлдән тайганлыгыңны сизеп аласың. Кичәге дәрт, авылга кайту уе белән канатлану сүрелә башлаган иде. Тәндә ниндидер хәлсезлек, баш миңгрәүләнгән, кыймылдыйсы да килми. Калган гомерне кыймылдамыйча ятып кына үткәрәсе килә. Габдрахман перронга төште. Станция буш. Тирә-юньдә төнге уяу тынлык. Проводниклар да сары флаг тоткан кулларын перрон ягына суздылар. Поезд теләр-теләмәс кенә урыныннан кузгала башлады. Икенче мәртәбә уянганда поезд Мәләкәскә килеп җиткән иде инде. Пассажирлар вагонга тозлы кыяр, карлыган җиләк ташыйлар. Кайнар бәрәңге сатучы бер хатын тәрәзә астыннан кычкырып узып китте. Бәрәңге, кайнар бәрәңге. Кызым. Мәләкәсне уздык. Киләсе без төшәсе бөгелмә. Әйдә, битләрне юып килик тә ашап алыйк. Эй, проводник, безгә 2 чәй китерегез әле. Менә кызым, әниең куйган ризыклар. О, әни куйган. Әйе. Тәүлек тулганда поезд бөгелмәгә килеп җитте. Перронга төшкәндә төн урталары узып бара иде инде. Сез язучы Миргазиян Юнысның «Табу һәм югалту» әсәре буенча куелган радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Аның дәвамы иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгырар. Әдәби драматик тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Миргазиян Юнысның «Табу һәм югалту» әсәре буенча куелган радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы һәм радио тамашаның режиссеры Госман Әхмәтҗан, икенче режиссер Әлфинур Хисами, тавыш режиссеры һәм компьютер монтажчысы Камил Файзрахманов. Радио тамашаның бу өлешендә рольләрне башкаралар. Алып баручы Флора Хамитова,
Габдрахман Илдус Ахмаджан, Мәрьям аның хатыны Дания Нурлы, Кәримә кызлары Лютсия Хамид, Фәриха Габдрахманның әнисе Зөлфира Зарипова, шофер авыл егете Халим Жәләл, Галим Ирек Бахман. Радио тамашаның икенче өлешенә күчкәнче, аның беренче өлеше турында берничә сүз әйтеп үтик. Татар авылы Караярда туып үскән, шәһәрдә белем алып, башта авиатор, аннан диңгезче булып, океан диңгезләр кичкән, дөньяны баштан ахырына кадәр айкап, бик күп кешеләр белән аралашып, тормыштан чыныгу алган Габдрахман, туган авылы, аның ширемле урамнары, тау башындагы имән урманнары, тау астыннан шарлап аккан салкын сулы чишмәләрен, болыннарын, аның кешеләрен онытмый. Аларны үзенең җан байлыгы, рухи хәзинәсе итеп саклап йөртә. Инде олыгаеп, иләнеп, гаиләсе, баласы булгачта ул аларны истән чыгармый. Бу байлыкларны үзенең якыннарына да өләшәсе килә, аларны кыда итәсе килә. Шуңа күрә ул җәйге ялларда гаиләсен авылга алып кайтырга, аларның да рухи баюын, рухи камиллеккә ирешүен тели. Әмма монда тормыш конфликтлары киртә булып баса. Тормышының субашы шулай ук авылда, әмма шәһәрдә туып үскән хатыны Мәрьям авылга кайтуга каршы, ялны кайдадыр диңгез буенда үткәрүне файдалырак дип саный. Шулай да Габдрахман кызы Кәримәне авылга алып кайтуга ирешә. Әти, нигә сөйләшмисең? Чё замолчал? Минем әбием дә урамда яланаяк йөриме? Син уянып та өлгердеңме әле? Кичә бик соң йокыга киткән идең. Йокла. Йокла. Өйгә кайтасым килә минем. Әниемне сагынам. Әнисенең тәэсире дип уйлады Габдрахман. Мәрьямнең күп сифатлары Кәримәдә бар иде. Тынгысызлык, көтелмәгән берәр каза булыр дип эчке бер киеренкелектә яшәү әкренләп балага да күчә башлаган инде. Безнең урамдагы йортларның бакчалары инешкә төшә. Инеш аръягында таулар. Аларның исемнәре нинди матур. Урындык тау, Бакыр тау, Карагыш кулы. Карагыш кулы дигән тау астыннан чишмә чыга. Су салкын, чиста, көмеш кебек. Тау астына водопровод күмгәннәрмени? Күммәгәннәр, су үзе саркып чыга. Яңгыр яуганда җиргә сеңә дә, чишмә булып саркып чыга. Җирдән чыккан су чиста буламы? Җир астыннан чыккан су балчыкка буялган була. Андый суны әни ичмәскә кушты. Кайнатмаган су ичсә, авызыңа чирләтә торган микроб керер диде. Чишмә суында микроб юк, кызым. Әйдә йокла. Чишмәнең суы нинди икәнен кайткач күрерсең. Әле иртә. Кайткач түгел, баргач. Бала Юри бәхәс кузгатырга тырыша иде. Габдрахман бармаклары белән аның йомшак чәчен араларга кереште. Бераздан сабыйның буыннары йомшарып, йокыга да китте. Йоклаганда бала шул кадәр газиз, шул кадәр кадерле була. Йоклап яткан сабыйга карап торганда, аны ярату хисе җилекләргә үтеп керә. Күңел йомшарудан күздән яшь тәгәрәп чыга. Нәни беләкләр әтисенең муенына сырышкан, йоклап яткан баланың йөзенә карау белән дөньядагы бөтен ызгыш талашлар бетә, юкка чыга. Бала йоклаганда вагон ефәк чатырга әйләнгән иде.
Поезд Рузаевкага килеп туктады. Ике кеше татарча сөйләшеп коридордан уздылар. Бөгелмәгә якынлашкан сайын таныш, и туган тел, и матур тел ешрак ишетелә. Поезд Рузаевкада озак торырга ниятләде булса кирәк. Әле һаман да кузгалырга исәпләми. Габдрахман урыннан торды, чалбарын киеп коридорга чыкты. Көн сайын эшкә йөргәндә аруыңны сизә алмыйсың. Чөнки арып алҗуга да күнегеп була. Адәм баласының күнекмәгән нәрсәсе юк. Ялга чыгып, үз иркеңә яши башлау белән тәмам хәлдән тайганлыгыңны сизеп аласың. Кичәге дәрт, авылга кайту уе белән канатлану сүрелә башлаган иде. Тәндә ниндидер хәлсезлек, баш миңгрәүләнгән, кыймылдыйсы да килми. Калган гомерне кыймылдамыйча ятып кына үткәрәсе килә. Габдрахман перронга төште. Станция буш. Тирә-юньдә төнге уяу тынлык. Проводниклар да сары флаг тоткан кулларын перрон ягына суздылар. Поезд теләр-теләмәс кенә урыныннан кузгала башлады. Икенче мәртәбә уянганда поезд Мәләкәскә килеп җиткән иде инде. Пассажирлар вагонга тозлы кыяр, карлыган җиләк ташыйлар. Кайнар бәрәңге сатучы бер хатын тәрәзә астыннан кычкырып узып китте. Бәрәңге, кайнар бәрәңге. Кызым, Мәләкәсне уздык. Киләсе без төшәсе бөгелмә. Әйдә, битләрне юып килик тә ашап алыйк. Эй, проводник, безгә 2 чәй китерегез әле. Менә кызым, әниең куйган ризыклар. О, әни куйган. Әйе. Тәүлек тулганда поезд Бөгелмәгә килеп җитте. Перронга төшкәндә төн урталары узып бара иде инде. Институтның тел секторындагы бердәм коллектив төш вакыты җитеп ашау турында кайгырта башлау белән берничә төркемгә бүленә. Фән кандидаты аристократ Теодорин үзенең Жигули машинасына дусты Лисицинны утыртып ресторанга тая. Аңа рестораннан башка җирдә ашау кимчелек тоела. Гөлшат Аванесовна Будко белән фән докторы һәм секторның җитәкчесе Жорис Ахматович Буйнаковский диет ашханәгә йөриләр. Фән докторы дәрәҗәсенә күтәрелә алган кеше урам чатына утырып ашаса да ярый. Калган фәнни хезмәткәрләр бергә җыелып секторда чәй эчәләр. Һәр кем портфеленнан ашамлыгын чыгарып өстәлгә куя, кәгазьләрен читкәрәк этәреп ташлый, өстәл тартмасыннан фарфор шина ягала. Юрганыңа карап аягыңны сузасың, күлеңә карап чумасың. Менә балалар, сезгә чәй. Прекрасно. Ой, рәхмәт. Алайга. Кыйммәтле зур махер юрган ябынып, искиткеч тирән күлдә яшәүче өлкән фәнни хезмәткәр, иң яшь кандидат Инна Ивановна Ярославцева иде. Инна өстәленә иеннән алып килгән ашамлыкларны күргәзмәдәге шикелле итеп тезеп куйган. Балык улдыгы ягып ясалган бутерброд, сёмга бутерброды, ветчина бутерброды, кыздырылган тавык буты, бал, 2 апельсин, салат, яшел кыяр, помидор, җиләк.
кечкенә генә порциялар. Инна Ивановна фигурасын саклый. Секторда эшләүчеләр арасында иң бәхетле хатын Инна. Иң бәхетле, иң рәхәт, шат яшәгән кеше. Бары тик кечкенә генә бер күңелсезлек бар аның тормышында. Инна Ивановна бичара үле бала таба. Әмма секторда эшләүчеләр шушы хатынны никадәр тырышсалар да, чын күңелдән кызгана һәм ярата алмыйлар иде. Бу ашамлыкларны Инна Ивановна ирең эшләгән җирдән китереп торалардыр инде. Ул бит спецпаек алырга тиештер, әйеме? Господи, Борис Израилевич, сез бит шын интеллигент. А интеллигент кеше, шын джентльмен монда сорау бирергә тиеш түгел. Борис Израилевич, нишләп бүген ресторанга бармадыгыз? Принципка хыянат итү түгелме соң бу? Бик эссе иптәш Рахманкулова. Гаҗәп эссе. Аппетит юк. Сезнең группа шәйдән соң ярты сәгатьләп һава суларга чыга бугай. Мин дә сезгә ияргә уйладым бүген. Лаборант Маша да сүзгә кушыла. Ял алырга кирәк иде, Борис Израилевич. Башкаланың элитасы Кара диңгез буенда, Адриатиканың данлыклы курортларында ял итә. Мин беләм, Борис Израилевичның нигә ялга китмәгәнен. Боречка Теодорин хатынын санаторийга озатты. Ул югында хәзер үзе ял итә. Инна Ивановна, сез һәркемнең гөнаһлы ягын беләсез. Мәрьям Гыйлемдаровна үзе ишкерсез кеше, башкаларны да изгегә санап йөри. Сезнең изге Мәрьям Мадоннагыз кичә кич ирен авылга озатты. Бүген ул холостячка. Өстәлдәге калган ашамлыкларны җыештырып, һава суларга чыга башладылар. Баскычтан төшкәндә Теодорин Мәрьямне куып җитте. Иптәш Рахманкулова, Инна алдында әйтергә кыймадым. Таганка театрына 2 билетым бар. Есенинның Пугачевын куйганнар, премьера. Сәгать кичке 7дә башлана. Теләсәгез, рәхим итегез. Иремнең ялда икәнен ишетеп чакырасыз инде, әйеме? Ай, Мәрьям Гыйлемдаровна, Белмидем сезнең бу кадәр шикләнүчән икәнегезне. Чакыруымның сәбәбе шул. Сезнең белән карасам, соңыннан рәхәтләнеп фикер алышып булыр. Хатыным санаторийдан кайткач, Рахманкулов белән театрга бардык дип яшермичә әйтә алам мин. Ул сезнең вөҗданлы кеше икәнегезне белә, көнләшмәячәк. Аларны Инна Ивановна куып җиткән иде. Инна, Борис Израилевич мине театрга чакыра, барыйм микән? Рахманкулова баш тартса, үзем барам. Кайсы театрга, Боречка? Таганкага. Ничә ел әзерләнеп, ниһаять билет эләктергән идем. Хатыным ялда чакка туры килде. Мин үпкәләтәсегез килсә, Мәрьямне чакырыгыз. Мәрьямгә сез һәр вакыт любезность ясап торасыз, Бу юлы мин алып барырга тиешсез мине, баш тартсагыз. Дуслык мәңгегә өзеләчәк. Иң югары сыйфатлы нәрсә аныкы булырга тиеш. Соңгы вакытта Таганка театры иң югары сыйфатлы тамаша санала иде. Мәрьям сизмәстән әйтеп ташлады. Спектакль ничәдә бетә икән? Курыкмагыз, Мәрьям Гыйлемдаровна. Соңга калынмый, спектакль сәгать 9лар тирәсендә тәмамлана. Дөрес, Борис Израилевич. Фәрештә хатын белән театрга баруның бер гынахы юк. Татар хатыннары
ирләренә гаҗәп турылыклы булалар алар, Мәрьямнең йөрәгендә ике ачы тойгы. Аянычлы җиңү һәм тагын да аянычлырак югалту тойгылары кайный иде. Бөгелмә вокзалы бәләкәйләнгән. Бөгелмә кешеләре элек Габдрахман бала чакта бик тә шәһәрчә иделәр. Хәзер алар провинциалларга тартым. Ике кулына ике чемодан күтәреп, Рахманкулов вокзал каршындагы мәйданга төшә башлады. Кәримә курчагын кочаклаган килеш әтисенең чалбарына ябышып бара. Әле йокыдан уянып җитмәгән. Читтән карап торган кешегә тол ир булып күренә торгандыр инде, дип уйлады Габдрахман. Авылдашлары төпченерләр. Кайчан кайттың? Бәй, үзең генә кайттыңмыни диярләр. Бала җитәкләгән ир нигәдер кызганыч күренә. Бигрәк тә кыз бала җитәкләгән ир. Шушы авылга кайтулар тормышның астын өскә китереп ташлый. Әмма кайту булмаса, яшәүнең дә кирәге бетәр иде. Армиягә киткән көннән башлап, ул шушы авылга кайту өмете белән яшәде. Ниндидер көч кайтармый шәһәрдә тота, икенче бер көч авылга суыра. Икесе дә аяусыз, бер-берсе белән килешә алмый торган көчләр. Вокзал каршында элекке заманда ат бәйли торган җирдә машиналар тезелеп тора. Ат заманы булса, Габдрахман Караяр атын шундук танып алыр иде. Машиналар бер стандартта. Аны каршыларга килгән шофер үзе дәште. Hey, Габдрахман абый түгелме соң бу? Танымый торам икән. Исәмез Габдрахман абый. Әйдәгез, утырыгыз. Шофер егет Рахманкуловның кулыннан чемоданын алып машинасына урнаштыра да башлады. Сеңлем, син менә уртага утыр. Акылым, сез кем малайы? Мәдинә малайы мин. Мәдинә малайы. Күрше. Сугыштан соң барлыкка килде әнисе малайлары. Элек Караярда әти балалары гына бар иде. Әйе, йортлар тәбәнәкләнеп калган шикелле. Мәскәү масштабыннан кутылырга тырышырга кирәк. Мин армиягә киткәнче мондагы йортлар шундый биек иде. Кеше Бөгелмәнең үре шул кадәр текә. Бөгелмә үзе гаҗәп ерак иде. Күк йөзе искиткеч зәңгәр иде. Ипи шул кадәр тәмле иде.
Гармун тавышы кичләрен үзәкләренә өзеп яңгырый. Шундый моңлы иде ул чакта Тальян гармунның тавышы. Кеше бөгелмәүре сизелми дә калды. Әлек шәһәрнең спирт заводына ашлык ташучы атларның җаннарын ала иде бу каһәрле ул. Патшалар һәр яулап алган җиргә чиркәү белән спирт заводы калдыра килгәннәр. Баулы юлыннан читтәрәк сул якта тонык утлар күренде. Авылның исеме онытылган иде. Бу авылның исеме ничек әле? Бәрәшәү абый, икенчесенеке Исәкәү. Олаудан кайткан ирләрнең шушы авыл янына туктап ат ашатканнары турында тыңлап утырганда, Исәкәү һәм Бәрәшәү сүзләре минем романтиклы күңелгә Рио де Жанейро, Лас Пальмас булып яңгырый иде. Әнә бит, Чуаш наратлысы уңда калды. Ник күчтем үрнә күтәрелә башладык. Калкулыкка менеп җиткәч, ак үзән ачылачак. Шулай бит. Габдрахманның йөрәге рәхәт булып әрни, ачыта иде шушы таныш, газиз калкулыкларга караганда. Нәрсә соң бу туган авылга кайту? Туган авылга кайту ләззәтле газап, газаплы ләззәт, утлы моң. Катарсис бу. Ә катарсис сүзенең татарчасы да, русчасы да юк. Якынча паклану дип тәрҗемә итәргә була. Бер якта яшәү, икенче якта авыл. Шул ике нәрсә Габдрахманның йөрәге аша бергә тоташкан. Уң якта шымлы төнге урман. Промысл насослары, самрук кышына охшашлы тимер җәнлекләр җирнең майын суыралар. Нәрсә соң бу? Туган авылга кайту. Үзәктән ераклашкан саен тәкъдирнең рәхимсез көчен тою ул. Акбуаның утлары шәм тотып яуга баручы гаскәр шикелле машина яныннан йөгереп уздылар. Иске баулы утлары да үтеп китте. Киртә белән уратып алынган түбән оч зираты. Сәрби агачлары, моңсу каеннар астында кызыл балчыкка җиткереп казылган тар ләхетләрдә Кара ярның ничәмә буын тарихка кермәгән кешеләре. Ниһаять, Үртәмәй үре, авыл үзәге, Кара ярның кыл уртасы, Кибет авылның бердән-бер таш бинасы, клуб, авыл советы. Машина иянке астына килеп туктады. Улам, бәпкә. Әнекәем. Эй, Рабба, бу бит минем малаем түгел. Өлкән бер ир бит бу. Минем Габдрахманымның битенә тик тә чыкмаган иде бит әле. Үзе минем улым. Тавышы да шуныка, елмаюы да. Нәк әтисенең елмаюы. Яни. Килен каясың? Килен кайтмадымы ни? Ял бирмәделәр. Булса кем? Әнәй, менә бит кем кайткан икән. Эй, бәпкәм, кызым. Фәриха карчык машинадан төшеп килгән Кәримәне күтәреп алды. Эй,
Бәпкем. Кәримә әбисеннән ышкынып, әтисенә сырышты. Әти? Нәрсә сөйли ул? Я ее не понимаю. Кызым, әбиең ул, татарча сөйләшә. Зур үскәнсең ди, бәпкәм ди, яратам ди. Бәрәкәт, татарча өйрәтмәдегезмени? Эй, Ходаем, ничек сөйләшербез икән инде? Кайгырмани, үзем тәрҗемә итәрмен. Габдрахман бумажнигын ачып шоферга акча сузды. Рәхмәт, энем. Әйбәт алып кайттың. Мәле тот әле. Кит әле, абыйки. Нишләп кунак кешедән акча алыйм ди мин булмаганны? Мәрьям Теодоринның машинасына утырмады. Үгетләп тә карады Борис Израилевич, тәнкыйтьләп тә. Теодорин күңеленнән үкенә дә башлаган иде инде. Иннадан баш тартырга кирәк булмаган ахыры. Гомумән, Таганка театрына ул теләгән кешесен чакыра ала иде. Соңгы вакытта башкала интеллигентлары Таганка театр дип акылдан шашалар. Әллә монда чыннан да шедевр күрсәтәләр? Театрдан соң күз күрер. Ул да бит бары тик хатын кеше генә. Ә хатын кыз белән эш итүдә Теодорин фән докторы гына түгел, академик. Аларның күбесе башта менә шушлай кыланган була. Бәяләрен күтәрү өчен кыланалар дип уйлады Теодорин. Һәм тынычланып, ялгызы үзәккә таба юл тотты. Мәрьям белән театр янында очрашырга булдылар. Таганка станциясының перронында бер төркем яшь кыз муеннарына каты кәгазьдән ясалган камыт асканнар. Кәгазьгә ире хәрефләр белән артык билетыгыз юкмы дип язып куелган. Шибәрләр, яшьләр, модалы киенгәннәр, студентлар булса кирәк. Нинди хәл бу? Яшьләр теләгән нәрсәләрен кыенлыкларга әһәмият бирмичә барыбер табалар. Яшь кызлар арасында тәмәке тарту, ресторанга йөрү гадәти санала башлады. Нинди кыйммәтле киемнәр кияләр 17-18 яшьлек кызлар. Хайран калырлык хәл бу. Теодорин аны метро ишеге янында көтеп тора иде. Өстендә алыштырып өлгергән. Замша курткасын салып, кичке костюм кигән, галстук урынына күбәләк таккан. Артык билетыгыз юкмы дип өстеңә ташланырга торган театраллар гаскәре Таганка театрын урап алган иде. Менә монда Кам исемле ресторан бар. Әллә тамак ялгап авызлады балатмы? Рәхмәт. Минем ашыйсым килми. Миңа шул кадәр уңайсыз. Урлашырга барган кеше шикелле сизәм үземне. Господи, Мәрьям Гыйлемдар. 5 ел бергә эшлибез, бер гаилә бит. Безгә яшь аралашырга, бер-беребезгә кунакка йөрергә кирәк иде бит. Вакыт таба алмыйбыз. Эштә эш. Гомер үтә. Сез нәрсә, Мәрьям Гыйлемдаровна? Таганка алып барам дисәм, Жаклин Кеннеди дә баш тартмас иде. Үкенүнең файдасы юк, киресенчә. Үкенү ялгыш өстенә ялгышлык. Безнең яшәү баштан аяк конформизмга бәйле. Нәрсә теләгәнебезне белмибез, белсәк тә үти алмыйбыз. Башкалар нәрсә теләсә, шуны телибез. Шулай башкаларга карап, гавам ихтияҗынча яши торгач, шәхеслегебезне тамам
югалтып бетерәбез. Шулай сөйләшә-сөйләшә фойега керделәр, залга үттеләр. Бераздан спектакль башланды. Декорациядә, пәрдә юк бу театрда. Шәп-шәрә сәхнә. Уртада ит чаба торган зур түмәр. Түмәр яныннан залга таба сүзәкләп җәйгән такта. Тамашачылар тын да алмыйча шушы түмәргә карап утыралар. Тамашачы искиткеч зур хайран калырлык хикмәт көтә. Көтмәс иде. Билетны шундый авырлык белән тапты. Ут сүнде. Залны тылсымлы караңгылык басты. Нәкъ шушы мизгелдә ике яктан ике прожектор уты сәхнәдәге түмәрне яктыртты. Балалайканың бер кылы стаккатода борынгы көйне көйли. Балалайка тавышы турыдан-туры тамашачыларның нервларына бәрелеп тора. Тузган киндер ыштан гына кигән шәрә мужик сәхнәгә атылып килеп чыкты да баш кисә торган зур балтаны түмәргә чапты. Сәхнәнең икенче ягыннан чыккан мужик та балтасын түмәргә каптырып юк булды. Сүзәкләнеп куйган тактадан тамашачыларга таба кисек башлар тәгәрәп төшә башлады. Халык телсез калып, тораташ булып катты. Нәрсә бу? Балалайка тоткан ике дивана сәхнәгә чыгып, частушка әйтергә керештеләр. Ишеттеңме син, кода? Ишеттеңме син, кода? Халык сөйлини хакта. Нәрсә тагын истәүме? Булай да зур ясакка. Юк безнең бабай патша үлгән ди, ялган ди. Әби патшадан качып, исән-имин калган ди. Исән калган булмасла, бу мөгаен сафсата. Шым бул кыза, бик хәтәр, күп сөйләнмә бу хакта. Халкыма дип әйтәди, ирек муллык китерәм. Канышкыч алпавытларның барын кырып бетерәм. Илла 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 ла, илла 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 ла, илла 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 ла, илла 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 ла. Тамашачы режиссер кулында иде. Залда утыручыларны хәзер нәрсәгә дә ышандырып була. Сәер, аңлап булмаслык символика тамашачыны гипнозлады. Артистлар яланаяк, күлмәксез, алама киндерштан киеп кенә сәхнәгә чыгалар. Монологларын каргыш шикелле итеп көчле пафос белән кычкыралар. Монолог сөйләгәндә тәннәреннән шарлап тирага. Мәрьямнең хәтерендә ике эпизод гаҗәеп ачык сурәтләнеп калды. Әби патшаның идарә итеп утыруы һәм Пугачевны бәйләп патша гаскәрләренә тапшырган чак. Власть өчен җанын, иманын бирергә әзер булган 40-тан узган хатын. Аны куштаннар чорнап алган. Власть кымсызлыгы куштанлык тудыра. Бу ике сыйфат үзара шул кадәр бәйле икән, кайда буйсындыру, кайда куштанлык икәнен аерып та булмый. Идарә итүчедә дә, тәхеткә тугрылыклы булырга тырышып куштанланучыларда да ике йөзлелек. Әби патша халкына бәхетле, мул тормыш биргән булып күз буй, аның тирәсендәгеләр тырышкан булып кылана. Әби патшаның идарә итүен күрсәткән эпизодта
властьның икейөзлелек, куштанлык, ялган тудыруы турындагы хакыйкатьне ачып салдылар. Бергә азатлык өчен көрәшкән кешеләр Пугачевны тотып патша кулына тапшыру турында киңәшмә алып баралар. Казаклар, ул безне гаиләбездән айырды. Азатлык бирәм дигән булып, ул безне иреккә тормыштан айырды. Минем буаз сыерым, ярты десятина җирем бар иде. Ул мине җиремнән сыерымнан айырды. Минем йортым, тәрәзә каршында үскән тирәгем бар иде. Ул минем йортымнан, тирәгемнән мәхрүм итте. Яраннарым, ни сөйлисез? Бу хыянат! Казаклар! Бәйләгез үзен! Әле кичә генә азатлык өчен көрәшкән сугышчылар юлбашчыларын бәйләп патша генералына тапшырырга алып баралар. Тамашачы 2 сәгать буе сәхнәдә барган көрәшне виждан белән виждансызлык, иман белән имансызлык көрәшен карап утырды. Элек бу түшәм шул кадәр биек иде. Бүлмә киң, иркен иде. Түшәм тәбәнәкләнгән, бүлмә тар, кысынкы хәзер. Фәриха карчык улы кайтуына ине бизәп куйган. Яңа чаршавын кырган, әйләнәсенә кашагалар, тәрәзә арасына кызыл башлы сөлгеләр элгән. Җиһазлар язмышларына зарланмыйча тынак кына эленеп торалар. Габдрахманның ничә мәртәбә җиһазларны яңартыйк дип әйткәне булды. Ничә тапкыр карчыкны шәһәргә күчәргә үгетләп карады. Юк, гомер буе башын да күтәрмичә эшләп йөргән карчык соңгы сулышына кадәр шушылар арасында булачак. Җиһазларын да яңартмаячак. Җитенен үзе үстергән ул, җебен үзе эрләгән, киндерен үзе суккан. Кул кичегенә түгел, яшьлек дәрте, кыз чакның бәхете, шатлыгы, өметләре кирип калган бу әйберләргә. Герман сугышы, революция, гражданнар сугышы, колхозлашу, ватан сугышы. Менә нинди чырлардагы вакыйгаларның шаһиты бу чаршау, сөлгеләр, кашагалар. Бу өйдә тулып бала үскән, ашаганда өстәл янына 8 кеше җыелып утырган чакларны хәтерли торганнардыр әле шушы җиһазлар. Фәриха карчык күптән инде музейда яши. Ят, сәер әйберләр Кәримәгә шым салдылар. Ул сагаеп кына матчадагы кашагага карап тора. Әти, әнә теге чүпрәкне нигә түшәмгә элгәннәр? Чүпрәк түгел, кызым, ул кашага. Кашага? Нәрсә соң ул? Чыннан да, нәрсә соң ул кашага? Кем уйлап тапкан аны? Нинди тормыш тудырган, искиткеч матур итеп чиккән бу тукыманы? Шушы тукымага әбиеңнең матурлыкка омтылуы, тырышлыгы, таланты кергән дип әйтергәме әллә? Абстракт сүзләр. Бала яшь әле, аңлый алмас. Кашага чигүле тукыма. Кыз чагында әбиең үзе чиккән. Әби кешедә яшь кыз була аламыни? Әйе, кызым. Кашаганы магазиннан сатып алырга әбиемнең акчасы булмаганмыни?
Нәрсе сорый ул? Әллә бәбкәмнең ашыйсы киләме? Юк, әни, юк. Кашагалар карый. Аның мондай әйберләрне күргәне юк иде әле. Ходаем. Аларның карар җире калмады инде. Таушалып беттеләр. Кәримә әтисенең колагына нидер әйтте. Әтисе аңа ишек ачты. Балам, фонар алыгыз, яме? Кирәк булса дип үй алдына яндырып куйдым. Тез лапас астыннан үткәндә башыңны бәрә күрмә, улым. Каралтылар басылды, башымны иеп кенә йөрим. Әти, бу утны шешә эченә ничек тыгып куйганнар? Шундый фонарь ул, кызым. Шешәдән кисеп ясыйлар. Синең бабаң шуның белән маллар карый иде. Абзарда караңгы була бит. Бар, кызым, бар, курыкма. Аның эчендә бабыйга юкмы? Мин куркам. Юк, кызым, бар, курыкма. Әнкәй ничек өлгерә? Түземлеге ничек җитә? 70-тән узды бит инде. 60 ел бер генә көндә камыт салып ял иткәне юк. Ул ирләгән җепләрне экваторга суссаң, җир шарын ничә мәртәбә урап чыгар иде икән. 60 ел бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр. Зарлана белү юк. Ирләр эшеме бу, хатыннарныкымы дип ачыклап тору булмаган алар заманында. Мәрхүм әти дә үзен саклый белмәде инде. 2 сугыш, окопта туңып ревматизм эләктерү һәм колхоз подвалына дезинфекция ясаган чагында агуланып үпкәсен яндыруы. Шушы абзар кураны, каралтыларны әти Бакир агай үзе салган. Каян тапкан ул вакыт? Җәен кырышы, кышын мал карау, утын кисү. Әйдә, кызым, әйдә. Әти, монда бүре бармы? Юк, кызым, юк. Бүреләр юк хәзер. Аларны кырып бетерделәр инде. Әйдә өйгә керик. Самавырдан ул. Әбиң үй алдына самавыр куйган. Ә мин бүре тавышы ишеттем. Үкерә, ди. Фәриха карчык мичтән яңа чыгарган ит бәлешен кисеп азаплана иде. Өй эченә тәмле ит исе таралган. Җиз самавар бала чактан таныш моңлы кине сызгырып утыра. Нервларны тынычландыра торган көй. Әни, бу кайчан алынган самавар? Bir нәгә дип, әткәй Мәкәрҗәдән алып кайтканы. Самавыр картларга гына калды хәзер. Яшьләр чәй ичмәйләр. Инәкәң ширләп китмәгәндер бит бәбкә. Юк, таза ул. Пыр туздырып эшләп йөри. Замана хатыннары кулларына шырпы кадалса да больницка йөгерәләр. Иркә яшәй башладылар, иркә. Синең сабакташың Рыкыяны бүләкләп путевкә биргәннәр. Бер көтү баласын иренә ташлап Кырымга китеп барды. Белмим инде. Кырым суының ык суыннан ни айырмасы бардыр? Безгә андый иркенчелек тәтемәде инде. Ир күзенә карап гомеребез үтте. Мәрьям исән булса киләсе елга бергәләп кайтырбыз дигән иде дә бит. Булмады ни. Мәрьямне алып кайтмый бик начар иткәнсең, улым. Авылдашларның килене белән ачуланышкандыр дип уйлавы бар. Минем кимсенәсемне дә белмәдем икән нисең, Соң миңа хурлык бит инде бу балам. Авыл кешесен саңа сукмаудыр инде. Борын чия торгандыр. Картлык бит. Раббым. Раббым. Менә аның бәхиллеген алмаенча үлеп китсәң нишләрсең? Аллам сакласын, Аллам сакласын. Карчык улын да кызгана иде. Алла. Ялгыз башы тырпайып,
Ничек кеше күзенә күренеп йөрер инде балакаем? Нәрсә уйламаслар? Аерылышкан дип тә уйлаулары бар. Алла сакласын. Я Раббым, мәрхәмәтеңнән ташлама. Улым, кая ятасың? Идәме? Келәтне ярата идең бит. Мин сиңа шунда җәйгән идем. Инде 2 тәүлек йокы күргән юк. Бик рәхмәт, әни. Келәт ярата идең дип әйтүе, келәт сирен белгәнлектәнме? Теге чакта Фатыйма белән булган хәлне әни сизенгән микән әллә? Кунакларын келәткә алып кергәч, Фәриха җәйгән урынын ятарга уңайлырак итеп йомшартты да, балалар караватын күрсәтеп сөйләп китте. Менә кызым, сиңа бу карават. Интернеттан сорап алдым. Улым, интернат директоры синең сабакташың Фатыйма бит. Машина белән китереп куйды. Габдрахманның кызына дигәч, бөтерелеп йөрде инде балакайы. Бер-бертек картаймый инде үзе. Һаман матур, яшь киленнәр шикелле. Мискин иреннән генә уңмады. Эшкәш холыксызлана. Әнисе чыгып киткәч, Габдрахман уйга калды. Келәт сирен белә икән, әни. Кем белгән бит? Әгәр дуамаллык эшләп Фатиманы ташламаган булсам, язмыш башка төрле булыр иде. Бәлки ул чиракта авылдан читтә гидай булып яшәмәс идем. Кем белгән бит? Әйдә кызым. Шишендә ят. Менә шулай. Утны сөндерәм. Әти, шырмага йылан асканнар. Кыймылдый. Курыкма, кызым, курыкма. Йылан түгел ул. Әбиең дару үләннәре җыйган. Әти, тәнемне әллә нәрсә тешләде. Әби безне монда кандаладан талатырга керттеме? Тукта. Кем әйтте сиңа келәткә кандаладан талатырга кертәләр дип? Әнием әйтте. Я, ул әйтмәс. Ялгыш аңлагансыңдыр. Син фантазиорка. Үзең уйлап чыгаргансыңдыр әле. Әнием мискин, без булмагач, ни эшлим икән инде? Кәримә йоклап киткәч тә, Габдрахман семья тормышының катлаулыгы, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләрнең гаҗәп нечкә булу турында бик озак уйланып ятты. Сез язучы Миргазиян Юнусның «Табу һәм югалту» әсәре буенча куелган радио тамашаның икенче өлешен тыңладыгыз. Аның дәвамы тиздән, ягъни Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Миргазиян Юнусның «Табу һәм югалту» әсәре буенча куелган радио тамашаның 3-нче, ягъни соңгы өлешен тәкъдим итәбез. Мәрьям театр янында тамашачыларның таралганын карап тора иде. Театрдан чыккан кешегә дөнья алышынган шикелле күренә. Хисләреңне тетрәткән спектакльдән соң күп нәрсәгә озак төшенеп булмый.
әйбәт пьеса сине яңадан тудырып чыгара. Төнне автобус сирәк йөри, төн караңгы, айсыз. Хатын кызга төннәрен ялгыз йөрергә ярамый. Исерек кеше, хулиган очравы бар. Мин сезне машина белән илтеп куям. Юк, Борис Израилевич. Мин шәһәр транспорты белән кайтам. Юк, җибәрмим. Мин җаваплы. Төнне әллә нәрсә очравы бар. Җибәрмим. Игътибарыгыз, билетыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Мин сезгә зур бурычлымын. Әмма гафу итегез, Борис Израилевич, минем хәзер беркемне дә күрәсем килми. Гафу итегез, ялгыз каласым килә. Рәхим итегез, Марьям Гөлимдаровна, рәхим итегез. Мин сезнең өчен генә тырышам. Сау булыгыз, Борис Израилевич. Хәерле төн. Мәрьям Таганка мәйданы аша егере атлый автобус тукталышына юнәлде. Артына борылып карарга курка иде ул. Борылып караса, Теодорин тагын тагылыр дип курка иде. Нишләдем мин? Үземә противно. Иреңә хыянат итү, шит кеше белән түшәктә яту гына түгел. Хыянат, шит ирнең сыйлыйм дигән булып биргән конфетын алудан башлана. Валлаһи шулай. Тән белән генә түгел, күңел белән дә хыянат итеп була. Хыянатның бит зуры кечкенәсе юк. Теодоринның хәтере калган иде. Өстәвенә машинасы кабынмый торды. Тынычланыр өчен коньяк шешәсен ачып, бер йотым коньяк эчте. Затлы эчемлек аның авызын, тамагын рәхәт яндырып, ашказанына төшеп китте. Яшәү гаҗәп күңелле яши белгән кешегә. Күпләр яши белми, нәрсә теләгәннәрен аңламыйлар. Чыкыналар, һавадагы торнага карап кулларындагы чыпчыкны очыралар. Мин чыпчык тотып яшим, һәммә чыпчыкның туты кыштан да матурын, аннан да кыйммәтлерәген сайлыйм. Яшәү фәлсәфәсенең иң дөресе шушы кагыйдәдә. Тәмле йокы вакытында кинәт җир тетри, келәт идәне дер селкенә башлады. Кәримә атылып кроватыннан төште дә әтисенең куйнына чумды. Әти, сугыш мәллә бу. Трактор. Урамнан трактор уза. Ул безне таптап китмәсме соң? Әнә һаман якынлаша. Юк, тапты алмый ул кызы, курыкма. Тракторны кеше йөртә. Кеше бер вакытта да таптап китми. Тракторның тавышы ярагая башлады. Узып китте. Поездда чакта авылда йокыдан әтәч кычкырып уята дип ялганладың. Кая синең әтәшең? Әтәч бит бик иртә кычкыра, кызым. Без ишетми калганбыз. Кинәт бернинди бәйләнешсез рәвештә Габдрахман әтисеннән калган дәфтәрне исенә төшерде. Калын күн тышлы дәфтәргә Бакир Рахманкулов гражданнар сугышы чорыннан алып фикерләрен, башыннан үткән вакыйгаларны язып барган иде. Улым Габдрахманга дип язып калдырган. Гарәп хәрефләре белән язылганга күрә, Габдрахман кул язманы укый алмады. Шит кешегә күрсәтергә куркыныч иде.
бәлки, анда чит кеше белмәскә тиешле гаилә серләре бардыр. Дәфтәрне хәзер үк әнидән сорап алып, чемоданга салып куярга кирәк дип уйлады Габдрахман. Әти, ишетәсеңме? Әтәч кычкыра. Әтәч түгел, тавык. Ник кычкыра ул? Әллә берәр җире авыртамы? Авыртмый. Тавык йомырка сала. Әнигә мыштым гына салмый. Мәче ишетсә, йомыркасын ашап та китәр әле. Юләр тавык, кычкырма, ишетәсеңме? Йомырка салганын кешеләргә белгертергә тели ул. Ишеткәч, әбиең тавык астыннан йомырканы алыр да, сиңа пешереп бирер. Сөйләшеп ятканыгызны ишетеп кирдем. Трактор уятты. Тойган шыкларга идисәп. Келет яныннан үтеп йөриләр шул. Читтәнрәк йөрегез дип, ничә мәртәбә әйткәләгән идем, тыңламыйлар. Тракторыбыз кыймак исенә ымсынып сезгә таба борыла дип шаярталар. Тәүфиклар арткыры. Яз көне саваннарына эләктереп, келетемне аударып китә яздылар. Әби сиңа тавык турында сөйлимени? Юк, кызым, трактор турында. Әбиеңнең келетін біз генә түгел, тракторда ярата икән бит. Улам, мин мунча якканыйм. Шәйгә хәтле киреп чыгарсызмы соң? Кызым, әбиең мунча яккан, киреп юнабызмы? Әнием миңа мунча кирмәскә кушты. Анда заразылы шир була диде. Бармайым ди түгелме соң ул? Юлдан соң аны әйбәтләп юындырырга кирәк. Юк, әни, мунча яратмый ул. Әнисенең дә, Кәримәнең дә мунча кергәннәре юк. Алар ваннада юыналар. Үзеңә ошаган икән. Бәләкәй чакта син дә мунча яратмыйың. Ярар, баланы үзем юындырып чыгарырмын инде алайса. Киленнең шикләрен белеп, ләүкәләрне, утыргычларны селтеләп юдым. Үзем генә керермен инде. Баланы инештә юындырырмын. Ул әле авыл тормышына күнекмәгән. Күнеккәч, мунчада керер, кире шәһәргә кайтасы да килмәс әле бераз яшәгәннән соң. Инеш сайыкты шул. Хәзер анда су керерлек түгел. Кызымны таска утыртып кына юындырып алырмын инде. Габдрахман тагын Мәрьямне исенә төшерде. Бергәләп кайтырга кирәк иде. Һава шундый саф, тыныч, иркен. Безнең кайтуга әни карчык сабыйларча шатлана. Шәһәрдәге тынычсыз тормыштан, андагы һава җитмәүдән соң монда рәхәтләнеп ял итәргә була. Мәрьям диңгез буена барырга тырышачак. Гаип үземдә инде. Инде ничә ел Мәрьямның диңгез буена барасы килә. Ә мин ир башым белән путевка таба алмыйм. Кайын яфрагы мәтрүшкә исе аңкып торган мунчада Габдрахман әкренләп тынычлана башлады. Һава кайнар, тын алганда мунча эссесе тешләрне пешереп китә. Тәндә ләззәтле тынычлык. Габдрахман туйганчы чабынды. Салкын су белән кыйнап чиста күлмәк киеп алгач, тын юллары иркенәеп китте. Дөнья ничектер киңәеп киткән. Һава нурлы, кышлар сайрый. Ерак яланнан трактор тавышы ишетелә.
Ләкин бу тавыш шәһәрдә ишетелгән мотор тавышына охшамаган. Саф һава, кояш нурлары металл дөбердәгән тавышны чистартып, йомшартып тора шикелле. Урындыктан нәни тәпиләрен асылындырып, Кәримә кыймак ашап утыра иде. Әтисен күрү белән елмайды, ашыгып сөйләргә кереште. Сиңа дигән кыймакның кая икәнен беләсеңме? Юк, белмим. Мистә. У әбики печка. Эчендә ут янып тора. Шул утка куеп әби кыймак пешерде. Синең өлешне майлы табага салып, кире мичкә яшерде. Син мунчада чакта, мин татарчага өйрәндем. Ягә. Бәпкәм внучка дигән сүз икән. Аша кызым, аша нәрсә дигән сүз ул? Ашаганда сөйләшмә дигән сүз. Юк, ялай түгел. Аша кызым, аша, яратам дигән сүз ул. Әби мине ярата. Тыймый. Нәрсә сорасам да шуны бирә. Бу кадәр дә сагынырмын икән балакаемны. Минем ирем дә чит хатыннарга менә шушылай сыланса, вождан дигән нәрсә шулай көчсез микәнни? Юкса бит институтта мине семьяга тугрыклыклы, гадел, намуслы кеше дип йөртәләр иде. Чит кеше белән театрда утыру, ой, шундый газаплы икән. Синең ят ир белән утырганыңны читтән танышлар карап тора шикелле. Кабына сүнә хәрәкәтләнгән кызыл утлар шәһәрдә яшәүчеләрнең теләкләре булып тоелаңа. Теләкләре генәме? Бу утлар аларның вижданнары, иманнары. Мәрьямнең бүгенге гынахлы эшен күреп кызарганнар алар. Вожданың тыныч булсын дисәң, ят ир белән театрга чапма ди бугаялар. Хакыйкать менә шушы кагыйдәдә. Иман паклыгын саклыйсың килсә, ят ирдән бер нәрсә дә алма. Хәтта театр билетыннан да баш тарт. Трамвайга да түләтмә. Юнлы гаиләдә тәрбияләнгән кызга ят ир белән театрга йөрү бик зур хурлык. Бик зур хурлык. Мәрьям бала чактагы бер эпизодны хәтеренә төшерде. Сугыш вакытында Мәскәү халкын эвакуациягә заткач, алар әниләренә ияреп, Олы Тигәнәледәге туганнарына кайтканнар иде. Авылда яшәгәндә Мәрьям күршеләренең баскычларыннан бер сабын кисәге алып кайтты. Каян алдың бу сабынны? Әйт, үтерәм дип куркытты әнисе. Каян алганын әйткәч, шул сабынны хуҗаларына илткәндә әнисе, минем кече кызым сабын карагы, кече кызым сабын карагы дип урам буена сөйләп барды. Шул вакыйгадан соң бүген урлашып театрга барганына кадәр гынах эшләгәнен хәтерләми иде Мәрьям. Әнисе исән чагында гомер буе кабатлады. Кеше өлешенә тиясе булма, кеше хакына керәсе булма. Аның шушы сүзләре һаман колакта яңгырый. Кеше хакына керәсе булма. Бу сүзләрне аяк атлаган сайын онытылмаслык итеп, лозунг урынына элеп куяр иде Мәрьям. Әни, кеше хакына керүне ачлыктан да, ялангачлыктан да, хәтта үлемнән дә куркыныч саный иде. Шундый хатыннан
менә ят ирләр белән урлашып театрга йөри торган кыз туган. Шуның хакында кинәт балам авырып китсә, авыруның сәбәбе минем ялгышуымда булса, мин гөнаһлы бит. Театрда утырганда Теодорин аның кулын тотты. Булай гына да түгел, гөнаһлы итеп тотты. Дөньяда бер генә нәрсәдә бушлай бирелми икән. Һәр нәрсә өчен түләргә туры килә. Мәрьям баскычтан күтәрелә. Уенда, бүлмәдә аны Габдрахман көтеп утыра. Янында Кәримә. Әниләренең кайтканын йокламыйча көтеп утыралар. Әни, шушы вакытка кадәр кайда йөрдең дип сорар кебек Кәримә. Ә квартира буш иде. Авыр киеренке бушлык. Таш йортның таш бүлмәләрендә. Ә сәгать вакытны секундларга тураклап гомерне кыскарта. Киттек, киттек, киттек. Урамда матур җәйге көн, күктә кояш, җирдә үләннәр кая киткән? Йортлар яңарган, чыбык читән беткән, киртәләр дә күренми. Урамның ике ягыннан челтәрле такта кыймалар сузыла. Хуҗалык саен бакча. Йортлар да икенче хәзер. 6 пычмаклы, 8, 10, 12 пычмаклы. Алга да бүрәстәгәннәр, артка да, ян-якка да. Нигә йортларны 2 катлы итеп салмыйлар икән дип уйлады Габдрахман. Җылытырга уңайлы булыр иде. Урын да аз китәр 2 катлы йортка. Вот это что ли авыл урамы? Әйе, кызым, шушы. А где трава? Яшел чирәм? Каз бәбкәләре кая? Урам кантарланып беткән кара балчык. Яңгыр яуган сайын юлны үзгәртә торганнар. Урам иңләп янәшә 4-5 ташландык юл сузыла. Өйгә кереп туфлиңне киеп чык, кызым. Монда чынлап та ялан аяк йөрерлек түгел. Кәримә аягына туфлин киеп чыкты. Икәүләп су буена таба юл тоттылар. Без чирәм җиргә барабызмы? Чишмә карарга барабыз. Теге син сөйләгән тау астыннан агып тора торган родничок салкын чишмәнеме ни? Шуны. Чишмә суы нигә салкын? Тау астына холодильник күмгәннәрме ни? Җир астыннан чыкканга күрә салкын. Үзең Везувий тауына менгәнеңне сөйләгәндә, җир астында кызу була дидең. Хәзер салкын дисең. Юк, башта салкын була, аска төшкән саен җылына. Хәтер әйбәт дип баланы информация белән күмеп ташларга ярамый. Тормышта кулланырга ярамый торган белешмә барыбер акылга әйләнми. Аскурамда бура күтәрәләр иде. Сөян бүрәнәләрдән тирә-якка тәмле бал исе таралган. Осталарның балталары астыннан йомышка очып чыга. Элек ур урамының бакчалары тау кабыргасына күтәрелә иде. Монда кар эри, кояш нурлары мул төшә. Ур кешеләре сугышка кадәр бакча үстерәләр иде. Август урталарында алтын тышлы кавыннар, кып-кызыл помидорлар нур чәчеп тора башлыйлар иде. Шул бакчалар урынына сыер фермасы салганнар. Урамның инеш ягындагы йортлары гына калган. Хәзер чишмә тавышы ишетелергә тиеш дип уйлады Габдрахман. Тавыш ишетелми иде. Чишмә өстендәге ак кыялар да күренде. Тавыш һаман юк.
Кыялар астындагы таныш чыкыр, шушы чыкырдан кайнап көмештәй су чыга иде. Әнә, Шишмә баш урамының зәңгәр кыймалары, Шишмә тирәсендәге үләнлек, тимерче алачыгы да җимерелеп бетмәгән әле. Шишмә генә зәгыйфләнгән. Яз килгәндә әҗәл көткән матур кыз шикелле Шишмә моңсу гына саркып ята. Шиллә вакытында һәм Раштуа суыкларында көне-төне, гасырлар буе адәм балаларына терлекләргә татлы су китереп торучы Шишмә хастага калган. Бизәкле киен тасып, вак-вагатлап суга баручы сылу кызлар да күренми. Кыя артына качып, кыз күзәүче егетләр дә юктыр инде монда. Шишмә янынан үткәндә, юрга атлар тизгеннәрен тартып туктап калалармы икән? Әти, минем Шишмә янына барасым килә. Нигә туктадың? Шишмә менә шушы чокырдан чыга иде инде. Әллә нишләп су беткән аның? Авыл урамыннан дебердә бузган машиналарның тавышы ишетелеп тора. Ә Шишмә җансыз. Шишмә суын чыпчык эчеп бетергәнме? Юк, аның суы чыпчыгы эчеп бетерерлек кенә түгел иде. Алай булгач, Шишмә авырган. Доктор чакырып терелтергә кирәк аны. Өлкән яшьтәге бер кеше ак кыяларга язган язуларны карап йөри. Караярда бу язуларны укый алучылар бар, ләкин сүзләренең күбесен аңлый алмыйлар иде. Анда безнең ерак бабаларыбыз телендәге борынгы сүзләр язылган. Габдрахман кызын җитәкләп шул кыялар янына менде. Исәнлек саулыкмы? Шишмә карарга килдегез, диме? Ят кеше һәр сүзен җентекләп сайлап әйтә, ашыкмыйча гына сөйләшә. Карт солдат шикелле гәүдәсен киереп йөри. Күз карашы йомшак, ләкин күз сирпеп алган арада синең үткәнеңне һәм киләчәгеңне күреп ала шикелле. Әллә археологмысыз? Юк. Шишмә карап йөрүче. Ничек? Шундый должность бармы ни хәзер? Шишмәләр турында китап язарга идисәп. Сез шушы авылга кунакка кайткан кешеме? Әйбәт инде, әйбәт. Читтә яшәп тә авыл шишмәсен онытмагач. Минем кунакка кайткан кеше икәнемне каян белдегез? Кыяфәтегездән, телегездә дә сизелә. Татарча күптән сөйләшмәгәнсез шикелле. Әле телегез күнегеп җитмәгән. Сез районнан килгән кешемени? Казаннан. Идел тирәсендә табигать таушала башлагач, бу төбәкне карарга килгән идем. Кичә авыл советында сөйләшеп утырдым. Инешебезнең суын нефт чыгару өчен җир астына тутырып бетерделәр дип зарланалар караярлылар. Агып яткан суны бер кая тутырып бетереп булмый. Шишмәләр кипкәнгә инеш сайыккан, ә шишмәләр урман кимгәнгә кибә башлаганнар. Әнә теге тау кабыргасында элек урман бар идеме? Мин бәләкәй чакта 100 еллык имәннәр үсә иде. Кайбер бәндәләр халыкны акчага, малга баетып кына бәхетле итмәкче булалар. Юк, булмый. Яшәгән җирендә чылтырап шишмә чыгып, шаулап үскән урманнарында кәкүкләр кычкырып, сандугачлар сайрап тормаса, адәм баласының хисләре ярлылана. Чыганакларны сакларга кирәк. Табигатьнекендә, халыкныкында. Ярый, сау булыгыз. Сау булыгыз. Адресын сорыйсы калган икән. Менә кемгә күрсәтергә иде әтинең дәфтәрен.
Алар авыл урамыннан яланга чыктылар. Бакчалар артыннан будай басуу башлана. Басу ык буендагы әрәмәлеккә барып тоташканчы, яшел хәтфә булып җәелеп ята иде. Таң атканчы уйлап ятканнан соң, Мәрьям кызы белән ире янына авылга китәргә ниятләгән иде. График буенча ялны шушы айда бирергә тиешләр, ләкин бу мәсьәләне директор гына хәл итә ала. Әгәр ял бирмичә сәбәп табып институтта калдырса нишләрсең? Бу очракта директорның карарын Аллаһы Тәгалә дә үзгәртә алмаячак. Мәрьям эшләгән институт милли мәктәпләрдә рус телен өйрәнү мәсьәләсен камилләштерү өстендә эшли иде. Директорлыкка Кондратий Филиппович Чернух утыргач, институт бик зур уңышларга иреште. Аның оештыра белү аркасында фәнни институт елдан-ел планын арттырып үтәп килә. Тәртип каты. Мәрьям эшкә ярты сәгать алдан килде. Пәнҗешәмбе директорның кабул итә торган көне. Бу көнне аның янына керергә теләүчеләр күп була. Алдан килеп чират алып куймасаң, кабинетка эләгә алмыйсың. Шул кадәр газаплы үтә көтеп тору минутлары. Директор кабинеты каршында торганда, вакыт тагын да авыррак уза. Кабул итү бүлмәсендә Ярославцева күренде. Инна Ивановна хәтта исәнләшмәде дә Мәрьям белән. Кичә Теодорин белән театрга бара алмый калганга ачу тота иде булса кирәк. Инна тукталып тормыйча турыдан-туры дермантин тышлы ишеккә юнәлде. Ятсыз хатын. Ул гел шундый инде. Май кискән пычак шикелле үтеп керә иде кешеләр арасыннан. Кондратий Филиппович кабул итми. Ул министрлыктан килгән кеше белән сөйләшә. Мин профсоюз эше белән керәм. Экстренный мәсьәлә. Мәрьям Иннаның нинди йомыш белән кергәнен белә иде. Кавказ якларында хәзер иң ямьле вакыт. Инна директордан Дагстанга барырга командировка сорамакчы иде. Инспектор белән Ярославцеваның чыкканын көтеп утырган арада кабул итү бүлмәсенә Польша делегатлары килеп керде. Делегация 12 кешедән тора иде. Күбесе чибәр хатыннар. Я Алла, булар 5 минут кына сөйләшкәндә дә 60 минут вакыт калды. Нишләргә? Мария Ивановна, сез күреп торасыз. Иртәдән бирле көтәм бит. Йомышым бик җитди. 4 яшьлек кызымны авылга җибәргән идем. Бик куркам. Ял сорамакчы идем директордан. Менә хәзер кер алмасам, төштән соң ул берәр җиргә китәр дип куркам, зинһар өчен. Төштән соң Кондратий Филиппович бөтен союз аттестация комиссиясенә киңәшмәгә барырга тиеш. Мин сезне кертә алмыйм. Чит илдән килгән кешеләр чиратсыз керергә тиеш. Этикасы шундый. Делегатлар кереп киткәч, Мәрьям сәгатенә карап алды. Тәнәфескә кадәр 38 минут вакыт калган иде. Кабинет каршында чират көтеп утырудан да газаплы кичереш юктыр бу дөньяда. Ниһаять, делегация вәкилләре дә эшләрен бетереп чыктылар. Инна һаман утыра. Ярославцеваның чыкканын көтеп торсагыз, элгәрә алмыйсыз. Әйдә, тәвәккәлләгез. Рәхмәт. Кара дермантин тышлы ишеккә таба барганда, Мәрьям үзен амбразурга ташланган солдат кебек хис кылды. Язмышым директор кулында. Рөхсәт итсә генә ярар иде. Һава тыныч, җил исми, бер үлән яфрагы да селкенми. Ә бодай кыры ярсып дулкынлана, бодайның серкәгә утырган чагы.
Инде башаклар аурая башлаган. Без сукмасмы, көзге яңгырларга кадәр җыеп алырга өлгерерләр микән дип дулкынлана иде бодай басуы. Яланга нәфис бер ис таралган. Бодай сиркәгә утырганда аткан чәчәкләр исе. Башаклар өстеннән дулкын йөгерә. Әти, менә бу зәңгәр чәчәкнең исеме ничек? Чәчәк исемнәрен белмим шул, кызым. Син бит бар нәрсәне дә беләсең. Ни эшләп моны белмисең? Чәчәк исемнәрен бәләкәйдән өйрәнәләр. Мин бәләкәй чакта сугыш заманы иде. Чәчәк исемнәрен өйрәнеп торырга вакыт булмады. Әнигә бутет җыеп җибәрик әле. Үзмә кызым, кирәкми үзмә. Үзсен. Үзмәгәч минеке булмый бит ул. Соң үзгә чәчәк үлә. Синең чәчәкне үтерәсең килми бит, әйеме? Үзмәгәч әнигә биреп булмый бит аны. Беләсеңме, шушы яландагы чәчәкләрнең барысы да синеке булсын. Теләсәң, яланы белән әниеңә бүләк итәрсең, яме? Яланны Мәскәүгә җибәреп булмас шул. Мондагы килеш әниеңнеке булыр. Караяр авылында Мәскәүгә итеп булмый бит. Еракта торса да, авылымны мин үземне китеп йөрим. Чәчәкләрне дә шулай үзеңне китеп була. Бу чәчәкләрнең барысы да минеке. Мәскәүдә беркемнең дә бу кадәр чәчәк күргәне юк. Әйе. Ашлык басуын дулкынланып торган диңгез белән чагыштыралар. Диңгез холкын белмәгән, аны ярдан гына күргән кеше шана торгандыр мондай чагыштыруга. Диңгез үзе бер дөнья, фани дөнья шикелле диңгез шәфкатьле, мәрхәмәтле дә һәм аяусыз да була. Ашлык кыры кешенең өмете, иминлеге, шашынып дулкын чигән диңгезнең ник хылыксызланганын, дау вакытында аның йөрәгендә, күңелендә ни барлыгын беркем дә белә алмый. Ә бодай кырының нигә дулкынлануы аңлашыла. Һавада тургай сайрый иде, тавыш биектән ишетелә. Әйтерсең ул 7нче кат күктән иңә. Тургай җыры һаман кешегә, һаман якыная һәм кинәт өзелә. Нәкъ тургай тавышы өзелгәндә йөрәк әрнеп китә. Үкенечле мәхәббәтләр искә төшә. Бер якыннан, бер ерактан кычкырган бүдәнә тавышы ишетелде. Бодайның җитлегеп килгәнлеген белгертеп, бүдәнә зарлана. Юк булдык, юк булдык. Әти, кем тавышы бу? Бүдәнә кычкыра, кызым. Нигә шулай жалыслы? Шушы тирәдә аның оясы бар. Оясында балалары. Бодай кырына кергән кешене кычкыра үзенә ияртеп, оясыннан читкә алып китә ул шулай. Әрәмәгә җитәрәк, йылый-йылый күл яныннан күтәрелгән тәкәрлек тавышы ишетелде. Бу сакыр. Тәкәрлек, кызым. Нәрсә ул тәкәрлек? Аның русча исеме ничек? Тәкәрлекнең русча исемен онытканмын бит, кызым. Туктал. Исеме төште бугай. У дороги Чибис, он кричит, волнуется чудак. Ах, скажите, чьи вы? Зачем идете вы туда? Тәкәрлек? Чибис нигә йылый? Әрәмәгә килгән кешеләр үләнне тапта бетерерләр, куакларны сындырырлар дип курка ул, кызым. Әрәмәгә килеп керүче кунакларны сандугачлар тавышы каршы алды. Шул кадәр моңлы сайрыйлар иде ак буенда яшәүче сандугачлар. Мәскәү тирәсендәге урманнарда сандугачлар башка төрле сайраган кебек иде Габдрахманга. Борынга ниндидер хуш ис бөркелеп килеп бәрелде. Куаклар арасындагы кояшлы яланнарда җиләк кызарып килә. Шымырт карала башлаган. Гөлҗимешләргә дә саргылт төс кереп азаплана. Балан һәм берлегәннәр генә әлегә яшел килеш торалар. Кояшлырак җирдә
кара карлыганнар төшеп килә. Ыкка төшеп су кыйнабызмы? Әллә әрәмәгә кереп җиләк ашыйбызмы? Әрәмә шундый юмарт ул, без бәләкәй чакта ешкына кытлык була иде. Нәрсә ул кытлык? Ашарга ипи булмаган чак, кызым. Ашарга ипекәй булмаган чакларда карачыла башлау белән без әрәмәгә кереп үрдәк йомыркалар җыеп ашый идек. Ташу киткәч, күлләвекләрдән балык җыя идек. Аннан соң какы, юа, кузгала гөргерә. Алардан соң җынлыкай, баллы көпшә, балтырган җитә. Әрәмәнең тәмлүләннәрен, аның җимешләрен ашаган кешегә витамин кирәк түгел. Әрәмә үләнен ашап үскән кеше бик таза була, гомергә авырмый. Әнә синең әбиең шундый. Ул бала чакта әрәмә җимешен, аның тәмлүләннәрен ашап үскән кеше. Актагы балыкларны күргәч, су буеннан кайтасың да килмәс әле. Акның теге ягындагы тауларны күрсәңме? Шул тауларда үскән урманда чикләвек күп. Аннан ныгыт, чия, кыргый алма үсә, нинди генә җимешләр юк. Эзләсәң, куыш агач эченнән бал да табып була. Җирне казып карасаң, алтын табып була ул тирәдән, кызым. Чикләвек җыярга барган җирдән алтын табып кайтучылар күп була иде, сугышка кадәр. Сугыштан соң алтын табучылар юкмыни инде? Белмим, кызым. Монда нефт чыгаручылар бик күп йөрде. Алар бу тирәдәге җирләрне бик нык айкадылар. Бәлки хәзер ак буйлары алай ук бай түгелдер инде. Ата белән бала Акның көмеш суында озаклап кыендылар. Аннан соң яр башыннан суда уйнаклап йөргән балыкларны күзәтеп утырдылар. Әрәмәгә кереп туйганчы җиләк ашагач, әбисенә дип сабаклап җиләк җыйдылар да кайтыр юлга чыктылар. Тургай һаман сайрый, бүдәнә һаман кычкыра иде. Әрәмәдән чыкканда тәкәрлек елап озатып калды. Серкәгә утырып килгән бодай басуы һаман дулкынлана иде. Шушы көннәрдә кичләрен Нәҗәгай ажаган уйнарга тиеш. Кәримәгә Нәҗәгай балкыганын күрсәтергә кирәк әле дип уйлады Габдрахман, бакчалар артына кайтып җиткәндә. Капка төбендә кызы белән иренең әрәмәдән кайтканын Кәримәнең әнисе Мәрьям көтеп утыра иде. Аны күрү белән арганын онытып, сабый әнисенә ташланды. Ай, әни! Синме бу әнием? Мин, балам, мин. Ай, кызым минем. Бәхетем бар икән минем. Директор ялга чыгарга рөхсәт итте. Бу якка очучы самолетларга билет 10 көн алдан сатылып беткән иде. Быково аэродромыннан самолет Бөгелмәгә очарга әзерләнеп тора иде. Пассажирларны утыртыр алдыннан минем бәхетемә бер буш урын табылды. Ай, балам минем, кызым минем. Фәриха карчыкның самавары иминлек һәм гаилә татулыгы җырын көйләп утыра иде. Менә шушыдыр инде ул чын бәхет дип уйлады Габдрахман. Чыннан да шатлык нәкъ шушы иде. Kırları
Gözlerine katlı sussun, düzülenem şişmelerine, bitmedin susağına. Min bəxtli barı digsin, bəxtli bulsan ına. Düzülenem şişmelerine, bitmedin susağına. Min bəxtli barı digsin, bəxtli bulsan ına. Nikin bulay sarışlı ettin, bu kadar meni sömüşsün. Ayrılım bir günde uzunluy, yanadan sima sussun. Nikin bulay ömrüm boyuna, bitmegen susav iken. Susavdan yanıgan günlüge, susavın dursam iken. Nikin bulay ömrüm boyuna, bitmegen susav iken. Susavdan yanıgan günlüge, susavın dursam Siz yazучы Мирғазиян Юнусның «Табу һәм юғалту» әсәре буенча куелган радио тамаша тыңладыгыз. Инсценировка авторы һәм радио тамашаның режиссеры Госман Әхмәтҗан, икенче режиссер Альфинур Хисами, тавыш режиссеры һәм компьютер монтажчысы Камил Фәйзрахманов. Рольләрне башкардылар. Алып баручы Флора Хамитова, Габдрахман, Илдус Әхмәтҗан, Мәрьям, аның хатыны, Дания Нурлы, Кәримә, кызлары, Люция Хамид, Фәриха, Габдрахманның әнисе, Зөлфира Зарипова, Теодорин Борис Израилевич, Айдар Хафиз, Инна, бар яктан килгән, бар эштә уңыш казанучы хатын Зөһрә Шакирҗан, шофер, авыл егете Халим Җәләл, Галим Ирек Бахман, секретарь хатын Әлфия Гыйлаҗи, Юан кеше Идрис Мәсхуди, Маша Альфинур Хисами, Пугачев Ирек Бахман, беренче казак Халим Җәләл, икенче казак Идрис Мәсхуди, өченче казак Илдус Әхмәтҗан. Такмакларны Камил Фәйзрахманов белән Фәрид Җәләй башкарды. Балалайкада Камил Фәйзрахманов уйнады. Радио тамаша эфир өчен 2000 еллар башында әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.